Үеһе библиотека техникумга бастыгы курсы студенттарын күнө итылында тирәһеңе бигил устагы устар бүлек бисырытта. Үеһе библиотека техникумга быйыл 204 студент үйрәгән сагалады. Үйрәк кыһата толору катчылыла опсайдынан остоло бойдынан үйрәнер условия тупсан Сылыта республика бармын нугутан элбахара састалжан үйрәнәкәләр. Быйыл баларына хаңа специальностьтер халыналар окурдук. Техник обслуживание, ремонт автомашин ден специальность, пожарная безопасность, правоохранительная деятельность, экономика и бухучет. Билгатна сагалан баллагына эме эти ымшыхага даганы, лесниктарга даганы эме аны туактан ымшыхаттан лесничествотан календар оголор үертергә уже туах частары лехеллән турар. Техникум хинен әбиделәр арыланнар быйыл кастыдары специалисттер үлдикәлләр. Тирәһеңе кинләр салаталарынан санкел бит студентлары бәбәләрен көтә билсеһиннәр. Бир самогоннар сыллах психологический анилар үтылыннар. Ого безопасность көрәбит. Онны мондык специальные упражнениялар аханнар кинләр бир команда булуктактар ди. Көңүл сварщиктардан аттары да терин курдук сварщик детер үйренер олаттар. Түһмәктәре бир бастыгынан түмүктәтиләр. Бүгүтер аны шоба ким була. Оны шоба уйнулу жот. Хим битахта кеттен ебит. Тепчигелер бит барда. Нахавер хаттар вактар. Ити курдук үйрәк кыһатын студентлары көһүңгә йыгага таксаннар. Бәбәгә көмеле сөйһән бар биргә бир кеһи курдук команданы үлелән арас психологический түһмәктәре ахан ордук түмсиләхтәрен көрдөрдүләр. Василина Федотова, Владимир Адамов, Саха телевидениете, Үеһе бүлү.